Хәерле кич. Бүген халык санын алу нәтиҗәләренә багышланган тапшыруларның чираттагысы. Безнең максат теге яисә бу төбәктә рәсми мәгълүмат буенча татар халкының күпмегә кимегәнен белгән хәлдә, шул төбәктә яшәүче яки аны өйрәнүче милләттәшләребезнең бу саннарга карата фикерен ишетү, вазгыятьнең сәбәпләрен аңлау, киләчәккә юл барлау. Соннарга ышансак, Әстерхан өлкәсендә дә татарлар саны елдан-ел кими. 2002 елда 70 мең татар, 2010да 60 мең тирәсе. Әмма быелгы җанисәпнең төгәл соннарын әйтүе дә авыр. Бу хакта студиябыз кунаклары белән сөйләшербез. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, ә кызыл килешмәү билгесе. Иң беренче чиратта әлеге дә баягы соннардан башлыйк инде. Ничегрәк үзгәрде икән, күпкә кимеде икән Әстерханда яшәүче татарлар? 21 елны уздырылган перепись буенча ситуация булайрак Әстерхан буенча. Һәм Әстерхан өлкәсе буенча. Татарлар саны 48,313 кеше. Һәм 2010 елны уздырылган соңгы перепись белән чагыштырганда 12 меңгә татар саны кимегән. Әстерханның үзендә 30,500 кеше теркәлгән, бу якынча 6% шәһәр халкы татарлар. Аннары алар безнең татарларыбыз Приволжский районда, Нариман районы бар, Краснояр районында яшиләр. Күбесенчә Приволжский районда шулай ук калган ситуация, анда 13,300 кеше теркәлгән, ул 30%, ул элегелектән алар һәрвакыт шул 30%-тан татарлар районда. Аннары Нариман районында 9 меңнән әз генә өстәрәк, анда 20% татар яши. И Краснояр язында анда әзрәк, анда 1500 татар теркәлгән. Шул исәптән 1800 нугай теркәлгән. Менә соннардан ерак китмичә әйдәгез әле безнең белән Skype аша элемтәдә булган милләттәшләр безгә эндәшик. Алар бу соннар белән канәгать микән? Безнең белән элемтәдә татар теле укытучысы Гөлфия ханым һәм Ак мәчет имамы Мөслим хәзрәт. Мөслим хәзрәт, менә шуннан да соннар шатландырырлык түгел. Ничегрәк кабул итте Әстерхан татарлары менә бу җанисәп нәтиҗәләрен? Әстерханда без хәзерге көндә шул перепись буенча 48 мең. Миңа калса, ул дөрес түгел. Миңа үземә дә беркем дә шалтыратканы юк, килгән кеше дә юк безгә переписчиклар менә дигән шикелле. Шуңа күрә миңа калса, безне дөрес санамаганнар. Казаклар ничек 14% булдылар, шулай ук 14% булып калдылар. Бездә татарлар, кайбер нугай татарлары үзләрен нагайцлар дип язылганнар. Алай да бит алар шул хәтле күпкә үзләрен нагайц дип язылмаганнар. Сана процент буенча караганда без бик әз булып калдык. 5% ул нәрсә инде. Юк дигән кешеләр ди. Татарлар Әстерханда юк, 5% ул нәрсә. Юк, без ул санауга риза түгел. Аңладык. Мөслим хәзрәт безгә бер сәбәбен ачыкларга тырышты. Ул ногайлар белән татарларның бүленеше. Кемнәр соң алар ногайлар? Сөләйман әфәнде, сезгә инде бу сорау. Бу переписьне, алайса мин тагда переписьне әйтим. Менә нугайлар саны бу переписта 9320 кеше булды. Артканмы? Алар артты, 1700 кешегә артты. Татар хисабына артуы билгеле. Яшерен батырын түгел. Чөнки нигә алай әйтә алабыз? Чөнки 59 елны уздырылган переписта нугай дигән вообще строчка юк иде анда. Юк иде анда халык. Бу нугайлар кайсы нугайлар, шунысын ачыклыйк әле без. Бу ханлыклар заманындагы нугайлармы, кемнәр? Нугай татарлары ул төп Әстерхан халкы инде ул. Төп Әстерхан халкы. Йорт татарлары дибез без аларны. Менә без гасырлар буе. Себердә яшәүче татарларны Себер татарлары дип әйтәбез бит инде. Бу шулай ук Әстерханда яшәүче нугай татарлары булып чыга түгелме? Себердә. Мәсәлән, Себердә яшәүчеләрне без Себер татарлары дип әйтәбез. Оренбургта яшәүче татарларны Оренбург татарлары дип әйтәбез. Бу шулай ук Әстерханда яшәүче ногай татарлары. Шулай.
Әмма аларга быел айрым бер категория бирелде. Мәсәлән, Кавказда яши торган нугай халкы бар бит. Аз санлы халык. Алар белән тарихи элемтәбез бар. Чөнки урта гасырда без бер бөтен халык булганбыз кайчандыр уртага. Аннары бүленешкәнбез. Алар андай китеп күчкәннәр. Мондагы урта гасыр нугайлары Идел буенда, нугай бит ул Идел буенда яшәгән. Моны бу бөтен җирләр Казанга кадәр. Ул нугай урдасының җирләре. Алар бесконечный шул процесс. Ләкин без аны ничек хәзер аера алабыз? Ул безнең этногенез. Татарның, башкортның, казакның канында 60-70% ул урта гасыр нугае. Монда бераз гына аңлатып узыйк, дөрес итеп, урта гасыр нугае белән хәзерге көндә Әстерхан өлкәсендә нугай дип бүленеп чыккан төркем арасында уртаклык юк инде. Ул шул ук әйбер түгел. Һәм бүгенге көндә Кавказда яшәүче тарихи память инде ул. Ул безнең кандагы булган, ул татарда да бар, башкортта да бар, шул ук. Ләкин аларны бәйлиләр бит. Ул нагаец була икән, ул бит Әстерхан нугайына хисабына керми. Ул теге нугайларга ул Кавказдагы нугайларга. Аларны Кавказ нугайларын арттыра. Ул шуны аңламый халык. Тарихи чыганакларга нигезләнеп. Менә безнең соңгы вакытта барысы да үзенең үткәне белән кызыксына башлады. Шәҗәрә белән кызыксына башлады бит. Ул бик популяр. Һәм Әстерхан татарларында да мондый кызыксыну бар. Алар әмма ләкин бу шәҗәрә метрика язмалары дигән язмалардан сәяси куллану башланды. Ягъни хәзер аңлатып китәм. Метрика язмаларында нугай дигән термин бар. Бу ничәнче гасырларга караган? Бу 19-нчы гасыр, 20-нчы гасыр башы. Һәм иске нугай дигән термин бар. Һәм шул ук вакыт шушы сүзгә таянып, метрикада нугай дип язылган икән, димәк ул нугай, нагайс дип кабул ителү. Ялгыш кабул ителә. Әмма ләкин метрика язмаларында, метрика дәфтәрләрендә бер кайчанда халык исеме күрсәтелмәгән. Бу социаль катлам. Ягъни җирле халык. Башкортларда да шундый ук хәл. Метриканы ачалар да, башкорт дигән сүзне күрәләр дә, бу нәсел башкортныкы, бу кеше башкортлардан килә дип әйтәләр. Монда да шундый ук хәл. Менә шушы исәптән халык, гади халык бу нишкәлекләргә төшенеп тора алмый. Һәм менә шушының белән файдаландылар. Андый бу метрикалар безнең интернетта да бар. Хәтта чит илдә утыра торган кешеләр дә шушы нугай терминын кулланып, сез нугайлар, сезнең менә метрикагызда нугай дип язылган. Һәм халык исәбен алганда да сүзегезне нугай дип күрсәттегез диделәр. Нугай дигән термин бер вакытта да халык исемен күрсәтми. Метрик язмаларында. Иң кызыгы анда социаль катлам. Иң кызыгы метрикаларда Чуваш дигән катламда бар. Аны да утыйлар кайсы вакытта. Нугайлар нәрсәсе белән аерыла катлам буларак? Нинди катлам ул нугайлар? Менә кызганча каршы без бу катламны өйрәнгәнебез юк. Өйрәнергә тиешле, без әле гомумән метрикалардагы язмаларында өйрәнгәнебез юк. Өйрәнергә кирәк. Менә без башкорт дигән катламга хәзер без игътибар итә башладык. Чөнки бу актуаль. Һәм менә шушы вакытта безнең нугай дигән термин дә актуаль була башлады. Игътибар итәргә кирәк, өйрәнергә кирәк. Димәк, без бүген инде Фәнзил апа сезнең белән чагыштыра алмыйбыз мәдәниятен, анда бәлки телләрен, гореф-гадәтләрен. Мин бераз гына кыскача гына бер тарихи экскурс эшләп китәсем килә. Безнең бит инде татар халкы милләт буларак формалашып бетә 20нчы йөз башына. Һәм шуны аңларга кирәк. Казаннан кала мәдәни үзәк ул Әстерхан. Әстерханда анда беркем нугай дип тә белми, нәрсә дип тә белми, бөтенесе татар әдәби телендә бер Әстерханның үзендә генә ничә менә дигән газеталар чыга. Шактый 15 елга якын, 15 түгел инде, 9 елдан артык менә мондый подшивкалары бар. Искиткеч мәдәни газета Идел, Баян чыга, Бурханы Тараккый социал-демократик газета, Мизан чыга. Менә дигән театр эшли. Менә дигән театр Султан Зәйни Султановлар алар. Моның сәбәбе нидә? Менә милли рух. Татар Әстерхан, менә мин һәр вакыт әйтәм, әлбәттә ул безнең теге бер кадәр гомум Рәсәй икътисади дип әйтик инде процесслары. Ул менә дигән климатлы җир. Дәваланырга Казан татары байлары ыргылып
Үз вакытында Тукай да киткән. Төшәләр, алар бит Әстерханга барабыз дигән җөмлә юк. Аны вакытта бөтен кеше Әстерханга төшә. Һәм 1956 елда Әстерханда эшләп килгән, менә дигән эшләп килә торган театр ябыла. Чыгарып түгәрелә искиткеч зур китапханә. Аның инде кемдер сакланып, бу 56 елда. Менә шушыннан башлана безнең Тайсы сыр дигән җөмлә бирелгәнме? Менә шушы кичкенә генә милли автономиядә син үзеңнең татарлыгыңны саклап калырга сиңа мөмкинлек бирелә. Аңа кадәр әле менә шушы үзәк Әстерхан ул менә дигән үзәк. Менә ни өчен татар зыялылары шундый яратып барган татар мәдәни үзәге булып саналган Әстерханда бүген яшьләр татарча сөйләшми, моны рекламадан соң ачыкларбыз. Тояны нуктасы студиясендә халык санын алу нәтиҗәләре турында фикер алышуыбызны дәвам итәбез. Бүген игътибар үзәгендә Әстерхан өлкәсе булыр. Татарларның тагын нинди төркемнәрен бүлеп чыгара алабыз без Әстерхан өлкәсендә? Һәм ул менә төрлелек безгә комачауламыйдыр бит инде. Җанисәпләр вакытында, берләшүләр вакытында. Ни өчен байрак икәнлегенә аңлатма биреп китергә тырышам әле. Чөнки безнең Әстерхан ул Югары Идел белән көнчыгыш илләре арасында арадашчы, ягъни сәүдә үзәге. Аннан сәүдәгәрләр килә, моннан сәүдәгәрләр бара, төрле халык агышы күзәтелә. Ягъни монда халыкның этник картинасы да формалашу тарихы да катлаулы. Чөнки төрле яктан кешеләр килгән. Һәм менә Әстерхан татарларының телләренә игътибар итсәк дә, менә бу компонентларны без күзаллый алабыз. Менә ул шуңа күрә дә бай. Монда кушылмалар бик күп. Тел турында сөйләшә башлаганбыз икән, тел үзенчәлекләре нинди? Дәүләт әфәнде, сез дә рекламадан соң безгә килеп кушылдыгыз. Хуш килдегез. Исәнмесез. Сез инде Әстерханда туып үстегез, әмма Казанга килдегез яшәргә. Һәм моның сәбәбен дә ачыкласагыз, ни өчен Әстерхан түгел, ни өчен Казан, һәм тел үзенчәлекләре нинди? Миндә чөнки Казанга ничек тартылдым, чөнки монда безнең менә әйтәсем килә, менә безнең мин Әстерхан татарларының биюләрен өйрәндем. Менә безнең уен кораллары, менә бу кавал дип әйтелә, бу саз дип әйтелә. Менә бу борынгыдан калган безнең уен кораллары, әле скрипка бар иде кубыз. Бездә менә шул борынгыдан калган киләрне өйрәнү өчен мин Казанга килдем. Казанда чөнки Нигмизҗановлар, алар бурын заманнан мин гос ансамбльдә биеп калдым, Җорхан бию ансамблендә биедем. Шунда биегәндә Мансур Ахметов Гетиятуллин репетитор ансамбле миңа өйрәтте, күрсәтте, ничек Әстерхан татарларының хәрәкәтләрен, биюләрен мин искиттем. Шунда мин әйтәм, кайдан сез беләсез аны? Мин аны күргәнем, я сез беләсез. Балам, без 60-нчы елларда бергәләшеп, шул Тагиров белән бергәләшеп, шунда экспедициялар. Димәк, бу биюләр әле Әстерханда сакланмаган булып чыгамысың инде? Сез аларны күрмәгәч. Шул киләр, сакланмаган киләр Казанда бар, сакланган. Казанда сакланган киләр бар. Әстерханның үзендә уже биткән, онытылган киләр бар. Шуңа күрә минем үзем институт бетергәч, мин хыяладым шул Җорхан бию ансамблена керергә, шунда биергә. Аннан миндә шундый возможностьлар булган, Төркиягә китеп тормыш төзәргә бар иде. Минем өметем шул хыялым, татар биюләрне, Әстерхан татарлы биюләрне китап чыгарырга, шулай ук китап чыгарыр дисән, Әстерханда мин аны чыгара алмадым. Казанда чыгардылар. Шунысы кызганыч, биюләр белән бер рәттән телдә юкка чыга бара, һәм шуны да әйтергә кирәк, бик күп Әстерханда яшәүче милләттәшләребез үз балаларын укырга Казанга җибәрә. Казанда яшәтәселәре килә. Бу нәрсә белән бәйле икән? Бәлкем без Гөлфия ханымнан сорарбыз, менә татар теле укытучысы булуыннан файдаланып. Гөлфия ханым, сез ишетәсездер безне, әйме? Исәнмесез, хәерле кичләр. Тел белеме ничегрәк? Әстерханда татар телен саклап калу, татар телен укыту мөмкинлекләре бармы бүгенге көндә һәм укытучылар җитәме иң мөһиме?
Бүгенге көндә Әстерхан өлкәсендә татар авылларында татар теле дәресләре укытыла. Әлбәттә, Әстерханыбызда татарлар кими булса да, барса да, без татар теле укытучылары эшебезне алып барабыз. Әстерханның үзендә Габдулла Тукай исемендәге 74нче мәктәп бар. Анда шулай ук татар теле дәресләре һәм әдәбияты укытыла. Анда бездә 1нче сыйныфтан башлап 9нчы сыйныфка хәтле һәр параллельдә 2шәр сыйныфта татар теле дәресләре укытыла. Атнасына 2 тапкыр. 1 сәгать инде бу дәрес буларак, 1 сәгать кружок буларак шулай укытыла. Анда бездә балалар, әгәр инде балаларны әйтсәк, анда бөтенсе дә укый. Рус балалары да, татар балалары да, казаклар да, бөтенсе дә. Анда заявление теге үселеге буенча түгел. Ә менә инде авылларда, мәсәлән, мин үзем Җәмәлә авылында яшим. Минем авылымда шулай. 2нче сыйныфтан башлап 4нче сыйныфка хәтле бездә бөтен балалар укый. Бөтенсе дә. Бездә, мәсәлән, минем авылымда мәктәбебездә 12 милләт баласы укый. Ә менә инде 5нче сыйныфтан башлап 9нчы сыйныфка хәтле анда инде татар балаларына татар теле дәресләрен өйрәнә. Казан ул бит инде безнең шакыйбла булып тора. Аннан соң беләсезме, безнең балалар шулай ук татар телен өйрәнәсе килә. Шуңа күрә инде Казанга менә шулай өметләнеп татар мәдәниятен, татар дөньясын күрер өчен шуңа баралар. Гөлфияна мине тән белән иде. Анда күрешник, тәнәдәгенә күрдем, Аллаһка шөкер. Гөлфия әйтте бит менә 74нче мәктәптә татар телен бирәләр. Менә сез әйтсәгез, ничек Әстерхан татарлары татарча сөйләшмиләр, яшьләр сөйләшми. Кемгә сөйләшергә, менә карагыз. Татар Әстерханны үзендә алсагыз, кем татарча сөйләшә ала хәзер? Урысча әйтмәкче 40+. Менә 50гә җиткән кешеләр татарча сөйләшә алалар. 30 яшьлек татарлар татарча белмиләр. 40 яшьлек татарча сөйләшмиләр. Белмиләр дә алар татар телен. 20 яшьлекләрне бөтенләй дә әйтмим. Әстерханда татарча сөйләшергә кеше калмаган. Менә Җәмәле авыл, Аллаһка шөкер, алар беләләр. Тагын да берничә авыл, Аллаһка шөкер, алар беләләр татарча. Шәһәрнең эчендә, шәһәрне менә сез әйттегез бит әввәл. Әстерханда үзендә 30 мең 30 мең әйткәнсез баны татарлар тора. Менә шул 30 меңнән татарча сөйләшә торган, татарча белә торган кешеләр иң әзе. Казанга баралар ничек? Чөнки Казанда тормыш яхшырак. Шуңа күрә әти-әни Казанга укырга ибәрәләр, өметләнеп, бу балам Казанда торырга, яшәргә калыр дип. Бу аңлашыла. Шуның белән Казанга ибәрәләр. Рәхмәт, булар аңлашылды. Безнең вакыт кысан, кызганычка. Казанда кирәк ачырга бер татар мәктәбен, факультатив бер нәрсә дә үзгәртми. Аңлашылды. Шуннан да бу килешмешә мөмкин түгел. Монда дөрестән дә менә милли факторга караганда күбрәк тормыш яшәү дәрәҗәсе югарырак булу бер яктан караганда, чөнки Әстерхан өлкәсе гомумән җанисәп буенча карасак та, Көньяк федераль округта халык саны, гомумән халык саны кимегән регионнар арасында беренче урында тора. Бу инде 56нчы елда бөтен булган мирасны чыгарып түгү генә түгел, гомумән тормыш начар дигән сүз. Алайда инде төркемнәргә әйләнеп кайтсак, без бүлеп карый алабызмы берәр төрле башка төркемнәрне тагын? Бер милләт, татар милләте кысаларында тагын берәр төрле юнәлешләрне. Монда әйтергә кирәк, йорт татарлары инде. Төп өлеш. Алар менә каядыр. Шул алар күбрәк шул авылларда, Әстерханның үзендә дә, но алар күбрәк шул 6 авылда урнашкан. Һәм аннары без шул Кундырау карагачлар, аларны әйтә алабыз, алар Краснояр районында яшиләр. Күбрәк алар Әстерханга 18нче гасыр ахырында киләләр, аларга җир бирәләр шул. Сеитовка тирәсендә хәзер инде Сеитовка, Алла. Аларның да нугайлар кебек. Менә бу алар анда карагач булып киләләр. Бер нинди нугай түгел, алар карагач. Нугайлар булып китү куркынычы бармы аларның да? Аларда бик кичле ул ситуация 89нчы елларда күзәтелде. Перепись вакытында иң күп язылышы аларда булды. Алардан башланды.
Чөнки Нугай җәмгыяте Астраханда эшли башлады. Без аны бик жылы кабул иттек. Ләкин аның эше менә шундыйрак булды. Ул халыкны бүлде. Демәк, алга таба да киме куркыныч бар. Да, киме куркынычы бар. Без аны күреп барабыз. 10 ел сайын күренә ул, күренә. Арта шул татар исәбенә артып баралар инде. Менә ул теге һәм тагын да бар килгән татарлар инде. Ну алар инде гасырлар буе яшиләр. Алар килә башладылар. Без документны 18 гасырда килә башлыйлар. Шул Казан татарлары, анда Мишәр татарлары, алар ки дулкын, аннары алар шактый саны артты аларның. Һәм шәһәрдә яши торган шулар күбрәк. Шуларның балалары, һәм тагын да бар төркемнәр, анда йортлар бар иде. Гелянский двор, Горжанский двор, Персидский двор. Һәм алар да татарлашып беттеләр 19 гасырда. Ләкин татарлар әлдә беләләр. Бу татарлар булар персиян нәселе алар диләр. Димәк, беләләр теге картлар асылы шуннан килгән дип. Алар да татарлаштылар. Аннары төркмән бар, төркмән өлеше, алар да татарлашты. Менә төркмәннәр. Һәм аларында да хәзер яңадан теге сез татар түгел төркмән дип яздырттылар кайберләрен. Менә яхшы вакытта сез Нугайлар турында ишеттегезме? Андый бүленеш бар идеме? Ул мәсьәлә кискен тора идеме? Менә безнең киләр, менә борынгыдан ни өчен әйтәләр Кавказга ошаган безнең киләр, биюләр. Без бит менә мин шундый сорау бирәм. Ни өчен Сибир татарларының Ханты-Мансиларга ошаган? Ни өчен менә Мәлки керәшеннәр бар, алар Чувашларга ошаган? Алар Чувашлармы? Юк, Чувашлар түгел бит. Алар шунда яшиләр. Алар якын яшиләр. Без Кавказга якын яшәргәнгә күрә, шуңа күрә безнең киләр шундый дәртле, шундый Кавказга ошаган киләр. Телне оныта баралар дип әйтәбез, име? Әмма гырыф гадәтләргә Астрахан татарлары алар тугры дип әйтәләр. Менә бу чыннан да шулаймы? Алай ук дип әйтмәс идем, чөнки телең булмаса, син инде бөтен үзеңнең ышану катламнарыңны тотып бетерә алмыйсың. Ләкин аның әйткәнемчә структурасы, мин бу көндә әйтик туйдан туйга йөри торган осталар, профессиональ музыкантлар бардыр дип исәпләмим. Ул кадәр теге мин ислам диненә бәйле, Астрахан татарлары алар шулай ук теге бик дини, без инде аны күрәбез, аларның мәчетләренең күп булуы белән дә халык саны ул кадәр күп булмаса да, бер Астраханда ничә мәчет һәм шул ук вакытталар бит бөтенесе сакланып калган. Без хәзер урысча әйтсәк, теге ярык тагарак алдында калдык. Безнең мөмкинлекләр инде кыттышкы шикләнеп биткәндә, без менә мин тагын бер кат әйтәм, гомер буе сабантуйлар кирәк дип кычкырган кеше мин. Һәм мин хәзер исәплим, әгәр дә менә шушы халык санына исәпле теге төбәгебездә, бу төбәгебездә саннарыбызның кимүенең күреп, димәк, сабантуй бу очракта нәтиҗәле чара бу түгел. Димәк, аңа тоткан акчаны менә безгә хәзер әле мөмкинлегебез булган вакытта бик аз калды мөмкинлегебез. Ләкин Дәүләт Исмәгыйлович белән без күп йөрибез. Астраханда милли мәдәни үзәк кирәк дип. Менә үзәкнең кешесе бар. Әйе, була эшлибез, сөйләшергә кирәк дигәннән бүтәнгә ул китмәде. Бер кичкенә генә мәдәни үзәк 10 кешесе белән. Ул безнең 3 сабантуебызны бюджетын 3 сабантуйның бюджетына аны 2 елга тотып була торгандыр. Саннарыбыз икенче переписка без инде 1,5 миллион ярымыбызны төгәл югалтачакбыз. Без сезне ишеттек, кирәкле кешеләр дә иштер дигән өметтә калабыз. Алай гына да түгел инде җәмәгать, дөресен генә әйткәндә, сәбәпләрне һәм факторларны шиксез вакыт дәвамында эзләргә мөмкин. Ясалма төркемнәр булу, башка халыкларның килүе һәм татарларның алар белән кушылып катнаш никахларга керүе һәм башкалар. Ләкин урта гасырлардан шаулап килгән Астрахан ханлыгы, 20 гасыр башында шаулап торган татар шәһәре булган Астрахан шәһәре бүгенге көндә шундый хәлдә икән. Һәм ул тенденция начарайганнан начарая икән, киләчәктә безнең үзебезне Татарстан җумһуриятендә шундыйрак язмыш көтәргә мөмкин. Хәлләр булай барса һәм безнең мөнәсәбәт мондый булса, бу очракта үзебездән дә җаваплылыкны төшереп бетермик дип әйтәсе килә. Һәм шуны да әйтергә кирәк, нинди генә өлкәне алсак та, татарлар соннарга караганда бермә-бер күбрәк дигән фикер яңгырый, һәм моңа чын мәгънәсендә ышанасы килә, таянырныкта һәрвакыт бар, шуны онытмагыз. Рәхмәт бик зур. Сез безгә уйнатып күрсәтәсезме соң? Давай.